Хәлләрең ничек? Әйбәт, рәхмәт. Сине барысы да таныйлар. Чөнки синең кызыл башлыгыңны ерактан ук күрәләр. Әйе, мин аны кергә бик-бик яратам. Ә син миңа да киеп карарга бирәсеңме? Юк шул, ярамый. Моны бит миңа әбекәшәем туган көнемә бүләк итте. Кызым, син кайда? Кызым, бүген Дәваниңнең туган көне. Мин аңа алып кысты уйлар пишырып куйган идем. Аңа алмалар, яңа ясалган коймак илтеп кайтмасың икән? Бигрәк тә тәмле инде бу сезне. Кысты уйлар. Бу кысты бай, һәм минем әнием аларны төрле бәйрәмнәргә һәр вакыт пешерә. Әнием кысты байларны пешерергә олы татар хатыныннан өйрәнгән икән. Һәм ул үзенең милли ризыкларын гел пешергән. Шулай итеп, алар шундый тәмле булганнар. Әйе, бик күп пешергән булды. Эх, бик озак еллар элек иде инде бу. Күпме сулар аккан, күпме гомер узган. Берәүнең дә картаясы килми шул. Әнием, син бит чәкчәк турында сөйләргә оныттың. Әйе, әлбәттә, ул да чәй табында куя торган ризык, толкыш кәләве бавырсак кебек. Чәкчәк, бик мәзәк яңгыра бит бу. Әйе, бик мәзәк яңгыраса да бик тәмле шул. Ул майдан, оннан һәм балдан ясала. Ярар, кызым, күп сөйләштек инде, Дәваниңә барырга кирәк. Ярар, әнием. Менә Дәваниңә күчтәнәчләр. Барганда алан аша бар. Анда юл яхшырак, яраймы кызым? Ярар, әнием. Юлга алмалар да салдым. Күнгә бер алма сәламәтлекне ныгыта. Рәхмәт, бик зур, әнием. Ярар, сау бул. Мин киттем. Сау бул, кызым. Кичә без йөзек салышуы уйнадык. Бер кеше калган уенчыларга йөзек салырга тиеш. Ә калганнар йөзек салынган кешене тотырга тиеш. Әгәр дә аны тотсалар, аны мәзәк җаза көтәчәк. Киттек уйнарга. Әйбәттә уйнар идем, ләкин мин менә бу күчтәнәчләрне әбекәшкә имал итәргә кирәк шул. Син нәрсә, әзрә уйнап, соңыннан урман аша китеп, син вакытыңны гына атачаксың. Соң урман аша бит юл кыскарак. Әйе, мин бу юлны бик әйбәт беләм. Ләкин әнием менә бу юлны буенча бармаска кушты. Соң, бу вакытта анда бит юкты. Кышлар сайры, күбәләкләр оча. Әле син үзеңнең яраткан дөньяңа чәчәкләр дә җыялашаксың. Бигрәк әйбәт уйладың син, дустым. Әйдә, киттек уйнарга. Без сине тоттык. Җаза сиңа табышмак. Ярар, менә сезгә табышмак. Яшел җирәм өстендә Сара йомгак тәгәри. Мин беләм, ул бит чебел. Дөрес. Ә син эт кебек өр. Нәрсә? Thank you.
Әнме, қызыл қолфак? Неші қайларың? Сен ме, бұры абай? Әйбәт, рәхмет. Сен шулай матур сүлейсің. Әмин, шоңды башсыз хәм аңғыра. Үйрәт әлі, мені де, зин хәрдім. Әлбетті үйрәтір мен, бұры абай. Ләкін, башта табышмақ не біл? Ашқа салма-салма, тұқмаш сал. Шеге алма-алма, шие ал. Ашқа салма, шие салма, тұқмаш сал. Нәрсе соң ол? Ярар, бұры. Сен қазірге бұ табышмақны өлбетір. Әмеңа кетірге керек. Хам шығырларыны да башқа елі үйретірмін. Әсен қояшыла ерте барасаң? Не, әбікі шейіма барға керек шыл. Аның бит бүгін туған күні. Әсенің әбейің қайда яшай? Дәуәнием. Түге бұлын артындағы бір ұрман янында яшай. Шыл ұрман янында тегірмен бар. Хам ол аннан бек ерақ түгіл. Әне әк бүресі ме тегіндегі тегірменні? Яқшы, яқшы. Ярар, қызыл қалфақ, сен сау болып тұр әлі. Менің өз ішлерім бар еді. Ярар, ярар, бұры абай. Сау бол. Мен әбіке ем яғына барам. Мен аны шымды яратам, һәм мен аны бик-бик сағындым. Нәрсе анда? Мұнда менің әбіке емә күштен әшілер. Мен аңа сүт, һәм бик тәмлі қыстыбылар апарам.
Сезнең шундый матур бигез өчен бик зур рәхмәтлемен. Ләкин мия хәзер китергә кирәк. Сау бул. Сау бул. Сау бул. Жиде, он сегіз, тоқтәлі. Он екі тамшы ма, егірмә ма? Анаттым. Біздің ұрманға бұры қойтқан, аны құрыш күшілер де бар. Бетлер де бұтан түрді өрі, шүнкі олар аны сізе. Әйе, мен де білем. Барлық аушыларда ұрманға кетті, мен өзім көрдім. Әйе, шулай, менің әтейім білі ауыбайым аларға бұлышырға кеттілер. Қызыл қолфақ бүгін әбесі яңына ұрман аша кеткен. Біз әді табырға тиеш. Кетті ұрманға, біздің дұстығыз бәлі әлексе. Ләкен біз бірге тұрға тиеш. Дұрыс. Дұрыс. Әйде кеттік ауға, біз бит аушылар, біз бүріні тұтабыз, қам керегіні береміз. Тамағыма салқын деген еді. Әбием, әнік сенің шындай ұлы құлақларым? Әлбәтті қызықайым, сені яқшырақ етіп, ешітір үшін. Әбием, әнік сенің шындай ұлы көзлерім? Әлбәтті сені яқшырақ етіп, көрір үшін. Әбием, әнік сенің шындай ұлы тішлерім?
Әмінісі енді сені ашырға. Йоқ, йоқ, тұқта! Мен таныдам сені, бұры абай. Біз бет дұслар, әм бізнің екінші тілі әкейеті біз. Сен бет менім әбеймінің ашырмадың әймі? Йоқ, енді мен аны еттің мұна? Бұры абай, сенің әйбәт екеніңі мен көптен сездім енді. Әйді, бұл айшылы біз. Сен мен әбеймінің қойтыр, әмін сен қолғандар бәнді сошырға ерді бітірмін. Яхшы! Татар жезығы, үш пішмақ. Аның үш пішмағы бар. Бұл қомырдан, бәрәңгіден хәм иттен ясала. Хәм бұл бейк дәмлі. Бұл күбәдіе, аның ішінде риз, юмырқа, езім, хәм қызыл ірімшік. Алар шындай дәмлі. Хәзір қорағыз мен мында. Бұл қош тілі. Оны шай онына қоялар. Бұл балалар ризық. Оңа ит те, бәрәңге де салынмай. Хәзір әйдегіз шай ішіп алайық. Шай күш һәм сәләмәтлек бирә. Һәм күңелне дә күтәрә. Бигрәк тә тәмле. Нигә мин бу ризыкларны баштан ук ашап карамадым? Хәзер минем шул кадәр күп дусларым. Хәзер мин сезнең белән булганда миңа шул кадәр күңелле. Мин башта бер үзем генә идем, ә сезне тапкач миңа шул кадәр рәхәт. Ә хәзер без бергәләп, рәхәтләнеп шигырьләр өйрәнә алабыз. Испанияда татар балалары бу әкиятне сезнең өчен дип куйдылар.